Яңа усыга Петров көнне бик күп кунаклар кайта. Шуңа да авылны узганда һәр капка төбендә кунак каршы алуларын, аларның үзара аралашып күңел ачуларын күрергә мөмкин. Петров мәйданы күптәннән кунакларны каршы алырга әзер иде. Петров бәйрәме без туганнар белән очрашу, шундый бер олы бәйрәм дип әйтәсе килә. Туганнар белән очрашу, әби-бабайларны искә алу. Бәйрәмне быел татар эстрадасы җырчысы, автор башкаручы Зиннур Сафиуллин алып барды. Бәйрәм тантанасы Усакай буйлары фольклор ансамбленең кыз озату йоласы белән башланып китте. Яңа усы авыл җирлеге башлыгы Галина Романова бәйрәмне үткәрүдә ярдәм иткән барлык иганәчеләргә һәм авылдашларына рәхмәтләрен җиткерде. Шын мәгънәсендә менә авыл белән смирупанитки дип әйтәбез бит инде урысча җыелган бүләкләребез берсе дә читтә калмады дисәм дә ялгышмыймдыр, чөнки һәрберсе үз өлешен кертте. Авылдашларыма һичшиксез мин бик зур рәхмәтлемен бу яктан. Мөслим муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова да бәйрәм кунакларын сәламләде. Бу бәйрәмебез елдан-ел матуррак, елдан-ел лишкан төстә үтә. Бик матур традиция. Менә шулы мәйданда һәр кайсы да бәйрәм рухы белән, күтәренке кайф белән, һәрберсе белән гәпләшеп, очрашып, бер-берсенә елмаеп, менә шундый бәйрәмгә җыя торган матур бәйрәм. Петров бәйрәме төрле кызыклы уеннар, бәйгеләр белән үрелеп барды. Петровның үзенә генә хас уеннары да бар. Себерке бәйләү, себерке белән сугышу, тақия уру һәм башкалар. Уеннарның һәрберсен катнашучылар көтеп алалар. Бик теләп уен бәйгеләрдә катнашып күңел ачалар. Петров бәйрәме яңа усы халкының гына түгел, бөтен район халкының көтеп алган бәйрәм. Әлеге бу бәйрәм үзенең гадилеге белән, үзенең миллилеге белән, үзенең халыкчанлыгы белән барлык кешене үзенә тарта. Яңа усы да яшәүчеләр милли традицияларын саклап яшиләр. Bundan buğunğa tapşırı için üzerinden kilgen bütün mümkünlükten faydalanırlar. Beyramlar pek heybet uza, pek karşılar, mattur, yemli. Barhalıkka tanışlık, selametlik, dünyalar tanış bolsan samigılanlı. Petrovlarda bir ışınıp biymeli, meydanğa ot çeşip tıpırdap deyip meydan ortasında beyişler de yalandırıp durmadılar. Zinnur Safiullin hem Aline Safiullina'nın dertli jırları başlanığa meydan ortasına yigirip çıktılar. Tüşten son başlanğan Petrov beyremi kişke kadar devam etti. Beyramga jıyılgan bar halk jırlap beyip, көңел ашып, jeyni uzattı. Feride Gayintinova, Dinar Nurkinov, Müslüm televizyonu.